Сәлам, мин Алсу. Бу Хәлил. Без хәзерге вакытта Аланиның бер матур пляжында утырабыз һәм спонтан видео язырга булдык. Төрле сүзләр әйтәбез һәм һәрберебез аны нинди телдә белә, шундый телгә тәрҗемә итеп күрсәтергә тиеш. Киттек. Беренче сүз бәхет. Бәхет, Мотлулык. мотлулык, һәм happiness, һәм французча, что-то такое. Кеше, Французча, инсан, türkçe, инсан, man, human, юмор. Так, булды. человек, Кош, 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 птица. Куш, türkçe. Bird, İngilizce. Les oiseaux это птицы, l'oiseau это птица. Зонтик, Umbrella. Türkçe, шулай ук, татарча. Yok, Yok mu? Türkçe kulçatır. Ой, Tatarca kulçatır bular. Kulçatır. Türkçe тоже kulçatır. Yok. Bilmiyorum Türkçesini. Французча, parapluie. Fakat Простите за мой французский просто. şey. Мгм. Tağlar, горы. Таулар, les montagnes, французча, mountains инглизчә, dağlar türkçe. Ага, мотор яңгырый. Кызык булса икенче өлешен төшерәбез. Кемгәдер кызык булса.